Исәмсез балалар, без сезнең белән рухи өлкәсе темасы буенча дәресләребезне дәвам итәбез. Бүгенге тема хәзерге җәмгыятьтә фән. Нәрсә ул фән? Бүгенге көндә фән сүзенең берничә мәгънәсе бар. Шуларның берсе фән белемнәренең үзенчәлекле системасы. Шәхси тәҗрибә һәм акылдан тыш ул фәнни фактлар белән эш итә. Мондый фактларны бер төкләп җыялар, тасвирлыйлар, тикшерәләр һәм гомумиләштерәләр. Хәзер фәнни белемнең берничә элементын аерып карау кабул ителгән. Табигать турында белемнәр, табигать турында тәгълимат, табигать фәннәре, техник белемнәр, техника турында тәгълимат, техник фәннәр, җәмгыять белеме, җәмгыять турында тәгълимат, иҗтимагый фәннәр, кеше турында белемнәр, кеше турында тәгълимат, гуманитар фәннәр. Фәнни белемнәр системасына күзәтүләр, экспериментлар нигезендә исбатланган фәнни фактлар, шулай ук законнар һәм теориялар гына түгел, бәлки фәнни белемнәрне үзләштерү усуллары күзәтү, экспериментлар, хисаплау, исбатлау да керә. Фән үзенчәлекле тел, формулалар, символлар, билгеләр, төшенчәләр һәм башкалар белән эш итә. Математикада цифрлар, химиядә химик элементларны белдерүче шартлы билгеләр кулланыла. Информатиканың да, фәннәрнең дә үзе дә булмаган сыйфатларына артык туталмыйча мөһимрәк теле бар. Сыйфат сүзен әйтүгә грамматиканы өйрәнгән һәрбер кеше предметның билгесен белдерүче сүз төркеме күз алдында тотылуын аңлый. Тарих фәндәге чыганак сүзе дә шулай ук нәрсәнедер чыгуын түгел, бәлки тарихи мәгълүматлар алу нигезен аңлата. Мифологиядан яисә көндәлек белемнәрдән аермалы буларак, фән дәлилләүне төрле ысуллар белән алынган нәтиҗәләрне тикшерүне күздә тота. Хәзерге фәннең роле үсү. Хәзерге вакытта фәнни тикшерүләрне оештыру 17нче гасырда һәм хәтта 20нче гасырда кабул ителгәннән шактый аерыла. Баштарак фән чын гыйлемнең эзләү белән шикләнә, ә фәлсәфә дөньяның гомуми корылышын аңларга һәм аңлатырга ярдәм итә. Индустриаль җәмгыять фәннән җитештерү өлкәсе белән тыгызрак мөнәсәбәткә керүен, техник идеяларны үстерүгә юнәлешен алуын таләп итә. Фән җитештерү өлкәсеннән техник җиһазлар афешендә үз үсеше өчен көчле этәргеч алды. Фәнни идеяның техник җиһазга әверелү юлы шактый кыскарды. Яңа фәнни үзәкләр үз казанышларны турыдан-туры җитештерү өлкәсендә куллануга кертү өчен техник технология төрле ысуллары эзли башлады. Фән белән җитештерү өлкәсенең хезмәттәшлеге технопарклар ачылу сәбәпле тагын да алга китте. Фәнни паркның төзелешенең, инфраструктурасын формалаштыруны тәмамлаганчы һәм буш җирен арендага тапшырганчы 30 ел вакыт уза. Бу проект озак вакытка исәпләнгән була һәм түземлек, эшкә тугрылык таләп итә. Нәтиҗәдә әлеге фәнни парк җитештерү өлкәсенең фәнгә нигезләнгән секторын үстерүдә феномен дип бәяләнә торган эшләре белән дә казана. Хәзерге вакытта Россия Федерациясенең 25 төбәгендә 50дән артык технопарк эшли. Шуларның 25-30% тотырлыклы эшләүче структуралар. Россия технопаркларын гамәлгә куючылар университетлар, фәнни үзәкләр, сәнәгать предприятиеләре, дәүләтнеке булмаган фирмалар, дәүләт органнары, банклар, иҗтимагый оешмалар. 20нче гасыр ахырыннан алып, фән иҗтимагый көч буларак таныла. Фән күп очракта кешенең үзенә дә йогынты ясый, дөньяны аңларга ярдәм итә, аны туктаусыз яңа детальләр белән байыта, төгәллек кертә. Дөньяга гасырлар дәвамында күп тапкыр үзгәреш кичергән. Фән кешеләре, галимнәр, социаль актив халыкның алдынгы өлешен тәшкил итә. Шуңа күрә дә җәмгыятьтә фәннең роле үсә бара. Академик Сахаровны гына искә төшерүдә җитә. Ул кыю фәнни ачышлар белән генә түгел, бәлки гаделсезлеккә һәм баш-баштаклыкка каршы аяусыз көрәш алып баруы белән дә шөһрәт казанды. Фәнни җәмгыятьчелектә абруйлы шәхесләрнең гражданлык позициясе иҗтимагый фикергә дә зур йогынты ясый. Хәзерге җәмгыятьтә фән темасы буенча теория өлешебез тамам. Практика өлешендә күрешербез.